Йырдар авторы шагыйрә Диана Кильцаның яңа китабы дөнья күрде. Һаумыгыз, эфирда интервью, студияла Гөлсинә Иштанова. Яңа китап тураһында авторы шагыйрә Диана Кильцаны студияга сакырдык. Һаумыгыз. Һаумыгыз. Диана кызны һәм кулыгызда күрәбез әле был китапты. Ул Урал Батыр тәфсир дип атала. Русча һәм башкортча бер китапта. Тәфсир димәк ул аңлатма. Комментарий. Нимә тураһында һәм кемдәр өчен тәгаен ул китап? Был китап тәгаен генә кем Урал Батыр менән кызыккана шулар өчен. Бары өчен дә, кызыкканышлар өчен дә. Менә кичә ай 3нче көн 8-дә Аксаков баксагында dur йыйын булды. Монда халык үзе оештырды инде. Шунда бәләкәй генә балалар да килеп китап алдылар. Димәк, бәләкәй генә балалар да кем кызыккана, кем укый була шулар өчен. Әйткәндәй, был китап 5 июньдә Урал Батыр эпосы көне алдыннан гына дөнья күргәйне һәм бына инде 5 көн аның яшәвенә шулай бит. 5 көн яшәвенә һәм бик әүдем хатып алуларына без шатланып торабыз. Ничә экземпляр хатып өлгердегез әле? Әле 5 көн эчендә 250 экземпляр. 5 көн эчендә байтак кына хатып өлгергәннәр арасында кызыкканышлар, димәк, шул тиклем күп була эпос менә. Шул тиклем менә мин Аксаков баксагында автограф белән китап тараттым. Шатланып каршы алалар инде. Хатта нишәп ошында һеҙҙең йырҙарығыҙҙың текстары юҡ дип һорайҙар. Алар юҡ монда? Юҡ, монда кертмәгәйнем. Был китап ғалимдәр һәм башҡа кешеләр иғтибар ителмәгән Урал Батырҙың төп үҙенсәлектәренә иғтибар ителде. Ғәҙәттә бына һеҙ тәфсир дип атағанһығыҙ, Урал Батыр тәфсир дигәнегеҙ. Тәфсир ғәҙәттә ул ниндейҙер дини һүҙ һәм ул дини китаптарға ҡағылышлы һымаҡ. Юҡ, ул тәфсир комментарий дигәнде аңлата. Урал Батырҙан бер өҙөк алаһың да, шуны төрлө яҡлап тәфсирләй башлайһың. Мәҫәлән, менә әйтеп киткәндә, Урал Батырҙа әйтелгән, Урал ярған юлдарҙан халыҡ эйәреп барған ти. Ҡасан халыҡ үҙе теләп, кемдеңдер артынан эйәрә. Өмөтө булғанда, яҡшылыҡҡан дигәндә. Һәм уны лидер итеп танығанда. Әйе, шунан һуң халыҡ эйәреп барған ти. Тимәк, беҙ шул ваҡытта халыҡ булғанбыҙ. Урал Батыр дәүерендә үк. Әйе. Анан һуң менә Ҡатил батша иленә барып еткәс, Урал Батыр әйтә, менә был халыҡ эсендә төрлө рудан кеше бар ти. Халыҡ анда беренсе ерҙә ныҡлай телә халыҡ булған ти. Димәк, ырыу, ҡәбилә һәм халыҡ төшөнсәһе электән булған. Шуны электән булған. Һәм китаптың тышлығына ҡарағанда, был биҙәктәрҙе һеҙ үҙегеҙ һайлаттығыҙмы, әллә тәҡдим буйынсамы? Сөнки был күптәр таный, Шүлгәнташ мәмләкәтендәге һүрәттәр. Шүлгәнташ ул башҡорт халҡының тарихы. Шүлгәнташ, мин шундайыраҡ иң билдәле ниләрҙе генә алып ҡуйығыҙ. Һүрәттәрҙе артыҡ сыбарламаҫҡа. Сөнки дөрөҫөн әйткәндә, менә китап нәшриәте популяр ғилми тип атаны. Мин әлбиттә ғилми кеше түгел. Мин шул ғилми кешеләр иғтибар итмәгәнде асырға тырыштым инде. Сынапта бына һеҙ әйттегеҙ, балалар да килеп ала тинегеҙ, ғилми китап түгел тинегеҙ. Мин уны шул хәтле еңел телдә яҙырға тырыштым. Фәнни стиль түгел инде бында? Юҡ, бер ниндәй ҙә фәнни нәмә юҡ анда. Нимәһенә аңлатма кәрәк һуң эпостың? Бер яҡтан ҡарағанда, ул бит шул тиклем ябай, унда яҡшылыҡ һәм яманлыҡтың көрәше. Әйе, иң төп һыҙыҡта яҡшылыҡ менән яуызлыҡтың көрәше. Ә шул нисек ана көрәш бара, нисек яуызлыҡ килеп сыға, шул турала һүҙ бара. Ә нисек килеп сыға яуызлыҡ? Ябай ғына көнсөллөктән һәм йола тотмауҙан. Йола был бөгөнгө көн контекстына күсергәндә закон дип алырға мөмкинме? Йола ғәҙәт дип алырға мөмкин. Закон түгел ул. Халыҡ үҙе уйлап сығарған, яҡшы йәшәү өсөн үҙе уйлап сығарған ҡанундар һәм өҫтән төшөрөлгән ҡанундар. Бына Йәнбикә менән Йәнбирҙе ҡарт нисек йәшәгән? Улар икеһе ике типәкин батша кеүек йәшәгән, сөнки уларға ҡоштар ашарға ҡош китергән, балыҡтар ашарға балыҡ китергән,
Улар һунарга йөргән бит, әмма улар һунар тотмаганнар. Нәмә китергәннәр, һунашаганнар. Димәк, улар ябай кеше булмаган. Яшәештең башлангысында торган. Әйе, һәм улар әйбер-фәлән йыймаган дип атала. Аларның артык бер нәмәләре лә булмай. Алар матди байлык йыймаганнар. Шул хәзергесеннән матди байлык йыймаганнар. Һәм уларны ла шуны өйрәткәннәр: юла тотыгыз, менә тыелгандан тыелыгыз, яхшылыкты өйрәнегез. Һәм явызлыкка иң беренче адымы шулгәндең ул юла тотмай. Мәсәлән, ата-әсә әйткән, менә бу кабырсакты канды эсмәгез дип әйтеп китә, ул эсә. Һәм шул эпостың башында ук әйтелгән сүзләр халыкка нисектер барып итә, бит башкортлар борын кан эскән дип. Булар кан эсмәгән. Үлән емшәр йәнлекте тоталар да, шуга кара һөлек кадаганнар. Кара һөлектән һыгып алганнар канды. Шуны кабырсакка һалганнар. Кабырсакка кан куйырмаган, чөнки ул һөлектән алынган. Улар шуны тамсылап кына алып, һыуһын яһаган. Ул борынгы башкорт әмәлләве, борынгы башкорт давалавы. Бындай әле аңлатманы ишеткән юк әле Урал батыр эпосындагы. Анда бөтен язылган, ана шул тамсылап кына алып, һыуһын яһаган дип. Без үтәбез дә китәбез шуны. Аңлатма тимәк кәрәк был эпоска бүгенге көндә. Чөнки төрлесе бургылаулары ихтимал муйынын. Чөнки безнең аңыбыз, безнең фикер йөртүбез өйләнгән, бөтенләй икенчегә әйләнгән. Без әзерде алып, расланган әйберде укып кына йөрәнгәнбез. Унда образдар аша һөйләнелә. Унда икенче тел белән һөйләнелә. Унда яшерен тел бар. Шуны укыган, тұрып был нәмә булды ул дип кире кайтып тагы берәмләп караһаң, бында шул әйтелгән икән килеп сыга. Гомумән караганда, үзең укып караганда да укыган һәм яңгыса, шулай бит яңгыса яңгыра, яңгыса өйрәнәһең асылга. Әйе, бер ай азна укымай торһаң, аның исенә кирип китеп булмай. Ул кыска ижекле. Уна бер юлда 7 генә ижек тора. Кыска ижекле юл менән язылган, ятлауга ла һәйбәт. Шул юл менән язып караһаң, язып булмай. Чөнки кыска ижекле сүзләр бик әз. Кыска ижекле сүзләрне нисек улар табып бетергән? Шуңа нисек шул хәтле ниндәй зур кимәлдә белем һалынган? Аптырарык. Менә мен нидән Һамаерын язганда кыска ижек белән язып караным. Артык килеп сыкмай ул. Анан һуң башкорт телендә һәр вакыт басым һуңгы ижеккә төшә. Шуның өчен менә кыска ижекле сүзне шигырь юлдарын ижекте артка күсерә барып нитһәң, ул шундай нигә керә бит, ниндәйдер менә дошарлап аккан елга кебек. Уны сәсәндәр нисек укыган, шулай бәүлә. Шулай бер ни менән, бер мәкам менән шулай укыган, шулай укыһаң аңлап була. Күпме сер һалынган димәк, анда әле асылмаган сер туп-тулы. Бу китап нисә ел язылды дип сорарга мөгаен урынлы улай булгас. Нисә ел өйрәндегез эпоста? Дөресен әйткәндә, мин аның менән кызыккана башланым студент вакытында. Әле этләйм бер нидән һуң, лекциянан һуң Әхмәт Агай Сөләйманов ниндәй һорауларыгыз бар дигәндә, мин барып ниндәйдер һорау бирдем, онытканмын инде. Шуннан бирле ул дөрес һорау бирүче студентка дип йөртте мине. Дөрес һорау бирүче студентка. Шуннан бирле кызыкканагыз дигән бар. Шуннан бирле теге уннан бирле үк түгел, 60 нидә. Әмма күңелгә һалынып куелган, шулай бит. Һалынып куелган, ул йөрәктә йөренә Башкортстан кызында эшләгәндә хезмәттәшләремгә әйтә торган, тагы нидән Урал батырды һөйләйм. Шулай дип әйтә торганнар инде. Ул әкият түгел, кызлар, әкият түгел, менә белергә дә әкият түгел икәнлеген дип. Безгә әкият итеп укыттылар бит инде. Әкият булмагас, ул нимә ул? Ул безнең нисек яшәргә тиешлегебез турында тотыш тел менән хәзерге заманны әйтмәкче программа. Бүген без бу программадан ситләшәбезме, әллә ошо канга һеңгәнме бу гадәт безнең? Күптәрнең канына һиңгән, күптәр аны оныткан. Шулай. Онытылган гадәттәрдә кире тергәдә буламы? Тергәдә була, тел аша.
теләшә, димәк, эпосты ятларга килеп сыгамы, нисегрәк? Ятларга туры аны аңларга кирәк. Һәм шул төп законнарны, төп кануннарны, төп юланы аңлаһаң, шуның белән яшәһәң, үзеннән үзең илай-илай халкыңа кайтаң. Мәсәлән, ошо Һомайырның билдәләп үткән Һомайырның йогынтыһы шулай булды дип әйтсәк тә була. Һомайыры сыккан шул хәтле никитте, кемнәр нисек яза икән? Мин бер 10 көн утырып, шуларның комментарийларын укыным. Искиткес матур комментарийлар. Ул беләһегезме? Яхшылык бит ул бездә генә түгел, бөтен халыкта бар. Һәм шул яхшылык юлдары бездән сыгып, ана шул яхшылык белән яшәүчеләрнең юллары белән барып тоташты. Улар шул хәтле тетрәнеп, асылып киттеләр. Музыка, йыр һәм йырның мәгънәһе аша. Һүз сәнгатенең. Әйе. Музыка сәнгате һәм һүз сәнгатенең бергә кушылуы. Уйлап караһаң, Һомай образы Казактарда бар, Төркиядә бар, Азәрбайҗанда бар, күпчелек халыкларда бар. Һомай бездә бар дип яза хатта сахалар. Бу үзе үк шундый берләштерүче образ дип әйтергә мөмкин. Әйе, берләштерүче образ ул борын шул төрки халыкларында Умай ана дип йөрткәннәр. Ул гаиләне хаклаучы, балаларны хаклаучы, киләсәктә хаклаучы образ булган. Менә безнең Урал батырыбыз бөтенен берләштерде куйды. Урал батыр һәм Һомай. Әйе, Урал батыр һәм Һомай тиһәк, Урал батыр нәмә эзләп сыгып китә, яшь кенә көенә. Яншишмәгә юлды эзләп сыгып китә. Яншишмәне кем белә? Һомай белә. Шул 5 илдән үтеп сыккансы Урал батыр. Явызлыктың, яхшылыктың нәмә икәнен өйләй. Ул бара Һомайга дигән һүз. Мин хатта һүзләрдән нисек килеп сыгуы, нисек безнең Иранның 4-нче, 6-нчы буаттарында шахматка бәйләнешле һүзләр бар монда. Мәсәлән, мат курып дип атала. 2 ирдә әйтелгән ул, ужарланып, мат курып дип әйтә. Ужарланып бездә булай да әйтәләр, нык асуланып, бөтен кешегә үлем белән янап. Мат курып нәмә ул? Я безнең сит илдән телдән килеп сыккан мат түгелме ул? Мат курып нәмә әйтгән һүз? Шах, мат, акыл уены, анда шах, шахка мат үлем, шахка үлем, мат курып ул үлем белән янап дигән һүз. Менә Һинд, Европа илләрендә табылган, Һинд, Фарси илләрендә табылган мат курып төбе килеп тә сыкты. Шундай аңлатмалар бар. Китап нәшриятында аларга булалар, исем туе. Китап нәшриятында бар, аннан һуң без хатылып, менә Нарыстада хатылып бетмәһә, без аны нигә куябыз? Китап нәшриятына түгел. Хәзер бит Озондан алалар. Маркетплейстердан алырга мөмкин. Зур рәхмәт сезгә әңгәмәгезгә, тамашачыларыбызга был мәгълүмат файдалы булгандыр һәм китап эзләүчеләр, китап укырга теләүчеләр бу китапты эзләп табар дигән ышаныстабыз. Тамырларыгызны белегез. Рәхмәт. Хөрмәтле тамашачылар, шагыйрә Диана Килдинованың яңа китап турында сөйләштек. Игътибарыгызга зур рәхмәт. Һау булыгыз.